Уважаемые жители города Азнакаева и Азнакаевского района, льготное лекарственное обеспечение осуществляется через аптечные организации государственной сети, государственного унитарного предприятия «Медицинская техника и фармация Татарстана». Это центральная районная аптека номер 159, расположенная в городе Азнакаево, улица Сююмбики, дом 2. Аптечный пункт номер 317 по эндокринологическим препаратам расположена на первом этаже поликлиники Азнакаевской ЦРБ. И аптека номер 161 в поселке городского типа Актюбинский по улице Комарова, дом 22А. Такая работа, такая услуга проводится согласно всем действующим нормативным документам. Лекарственные препараты из аптечных организаций отпускаются по правильно выписанным, оформленным в установленном порядке рецептам врачей. Лекарственный препарат назначается и выписывается только врачами, а не по просьбе пациента. Пациентам с целью получения информации об остатках, о поступлении лекарственных препаратов в аптечные организации приходить не нужно. Такая информация предоставляется только медицинским организациям. В связи с пандемией новой коронавирусной инфекции COVID-19 нашим правительством принята нужная и очень хорошая программа по обеспечению лекарственными препаратами амбулаторных больных. Такая программа как в нашей стране, так и в нашей республике, в нашем Азнакаевском муниципальном районе начата ноября месяца и успешно реализуется. На данный момент уже более 100 пациентов получили бесплатную лекарственную помощь. В чем заключается такая помощь? Пациенты с температурой тела и признаками заболевания сами не приходят в поликлинику, а вызывают на дом врача. Врач приходит на дом, осматривает больного, ставит диагноз и при соответствующем диагнозе по возвращению в поликлинику выписывает льготный рецепт. Такие рецепты предоставляются в центральную районную аптеку медицинским персоналом поликлиники. В аптечной организации упакуются пакеты с лекарствами на каждого пациента. После того волонтеры забирают с аптеки эти пакеты и доставляют пациенту. Но несмотря на такие меры, уважаемые граждане, берегите себя, соблюдайте ограничительные мероприятия, соблюдайте масочный режим, социальную дистанцию, старайтесь не посещать многолюдные места, берегите себя и своих близких. Благодарю за внимание. Шушы көннәрдә генә Азнакайда татар кызы республика бәйгесенең төбәк ярымфиналы узды. Әлеге матур чара шәһәр һәм район мәдәният йортының бусагасыннан ук милли рухта башланып китте. Кунакларыбызны бәйгедә катнашучы сылу кызларыбызның осталыкларын бәяләргә килгән жюри әгъзаларын татар йоласы буенча татлы чәкчәк ипи туз белән каршы алдылар. Инде конкурсантларыбызга килсәк, барысы да бик тырышып әзерләнгәннәр. Әзгенә дулкынланулары да сизелә. Шулай булмыйча, кем өчендер мондый бәйгеләрдә катнашу уен шикелле генә тоелса, кайберләре өчен тәүге тапкыр бу зур сынау. Минем бу конкурста катнашуым күптәнге хыял инде. Бер шанс килеп чыкты да инде, шуңа күрә катнашырга булдым. Үземне зур сәхнәдә сынап карарга булдым. Мин бүгенге көндә манзара тапшыруында эшлим инде, ул безнең татар теле тапшыру бәйтәсе килә инде. Һәм миңа кинәт кенә районнан шалтыраттылар да, Ләйсән, без сине сайлап алдык. Әйдәле син безнең районны якла әле диделәр. Шуннан инде бердә уйламыйча, әлбәттә дидем дә, шулай итеп без инде әзерләнә башладык, костюмнар алдык, җырладык, биедек. Шуның белән менә без бүген монда сәхнәдә басып торабыз. Бу минем күптәнге хыялым иде. Ни өчен дигәндә,
Минем мондай типтагы конкурсларда катнашканым бар, әмма татар кызы турында мин ишетеп кенә түгел, күреп тә белә идем инде. Һәм ул миңа теге зур бер максат булып тоела иде инде. Һәм мин әзерләнеп, мораль яктан да, төрле яктан да әзерләнеп, шушы бәйгегә килергә булдым. Татар кызы беренче чиратта уңган, булган, саф татар телен белеп, үз гореф-гадәтләрен саклап, киләчәккә буыннар, татар телен саклап калырлык буыннар үстерергә тиеш дип уйлыйм. Безнең Азнакайданын сылу кызыбыз Гөлчәчәк Кадырова яклады. Татарның күркәм бер ашы буладыр Гөбәдия. Сезгә дә пешердем әле, сый булсын дия. Камырларын әзерләдем, алдан шартын китереп, кунага куеп камырны җәйдем бисмилла әйтеп. Алсу төсләргә кергәнче кайнаттым иремчеген, янга куйдым йомыркасын, йөземен бар эшлеген. Тәртип белән башкарамын, хәррәтен үз җаена. Иң соңында салам өскә, жәлләмим ак майында. Бар җылымны кушып ясыйм, Гөбәдия эшләрен. Сезнең өчен тырыштымла, иртәләрен, кичләрен. Кияү кәләш ярашүләр, сабан туй бәби ашы. Үтми бер бәйрәм тамаша, саллысы табын башы. Милләтем таныла белә, нигъмәте теле белән. Гөбәдия шәкшәге дә иярә үзе белән. Гөлләргә тиң Гөлчәчәгебез сәхнәдә дә үзен күркәм, тиешле дәрәҗәдә тотып, уңышлы чыгыш ясап, кунакларның игътибарын бик тиз үзенә җәлеп итте. Гөлчәчәк, бөек татар милләтенең 21-нче гасыр кызы. Туган төбәгем, гүзәл табигатьле, бай тарихлы, чатыр таулы Азнакай ягы. Халкыбызга Марсель Галиевна, Әсхәр абый, Нәҗибә апаны, Зәйнәп Фәтхетдинованы бүләк иткән талантлы як. Табигатьнең яздан җәйгә күчкән гүзәл бер чорында һәр кешегә бәхет теләп, газиз әти-әниемә, абыйыма көтелмәгән икләтә бүләк булып, игезәкләр йолдызлыгы астында нәкъ менә 1 июнь халык ара балаларны яклау көнендә bir-birsine su тамчысыдай шаган ике кызчык җиһанга аваз сала. Гөлләргә, чәчәкләргә гашык әнием исемне миңа Гөлчәчәк, игезәгемә Алчәчәк дип куша. Шул көннән башлап без аның белән бер сукмактан атлап, бер-беребезгә терәк булып яшибез. Азнакай кызы бүтән менә безнең таләпләргә дә җавап бирә. Аның сорау бирүе дә камил, үз-үзен тотышы да камил. Ашсу ustaсы буларак та ул ничек итеп үзен күрсәтә белде. Һәр хәрәкәте, һәр мизгелен ул үзен менә шушы бәйгедә итеп тоя белде. Шуңа күрә Азнакай кызы безнең сайланып алынды. Татар кызы катнашучылар әйтеп узганча һәр яклап камил булырга тиеш. Бәйгедә дә аларны интеллектуаль яктан да, иҗади яктан да, аш-суга осталыклары ягыннан да сынадылар. Шул ук вакытта үзләре турында матур итеп тулы мәгълүмат та бирделәр. Милли костюмнар бәйгесе дефиледа да катнаштылар.
Тотар кызы уңганлыгы, матурлыгы өстенә серле дә, милли жанлы да булырга тиеш дип саный жюри әгъзасы Яңа гасыр каналы хезмәткәре Инсаф Абдулла. Білесізме, бүгін мына біз Азнакайда чираттағы конкурсыбызны қарадық. Енді заналь конкурслар төгәлләнді біздің. Қазанлықы қалды қазір. Һәм әйтергә кирәк, елдан ел кызларның әзерлеге сизелә, алар әзерләнеп киләләр. Без милләтебезне, милләт аналарын біз матур иттереп күрсәтергә тиешбез. Һәм менә шушы әйбер бүгенге көндә шагылды. Азнакайда да, башка зоналарда да монда җаваплылык арткан. Менә шу бик шатландыра. Һәм инде бигрәк тә кызларның җаваплы булуы. Һәм аларның әйтергә кирәк, менә миллилекләре аларның сизелә. Әлбәттә, бәйгедә катнашучы кызларның барысы да сылулар, матурлар. Сәхнәдә дә үзләрен горур, матур итеп тоттылар. Осталыклары да, әзерлекләре дә тиешле дәрәҗәдә. Шуңа күрә жюри әгъзаларына иң-иңнәрен сайлап алу җиңелләрдән булмады. Беренче без ярым финал үткәрәбез. Ул безнең 40-тан артык кызыбыз бүтән зоналардан киләчәк. Оннан біз 12-сін сойлап алабыз. Әлі оларның алдында нинди күреш зоналары көрініп тұра. Әлі біздің оларға әзірләнергә керек. 12 қыздан соң біз Татарстанның финал ярышын үткәрәбез, онда бір қызыбыз қалашақ біздің. Менә ул инде халық ара бәйгедә катнашачак, һәм халық ара бәйгедә ул безнең Үзбәкстанга барып, башка илләрдән, башка регионнардан килгән кызлар белән бергә чыгыш ясаячак. Татар кызы бәйгесенең ярым финалы катнашучыларга һәм оештыручыларга рәхмәт әйтеп, бүләкләр тапшыру, бергәләп фотога төшү мизгелләре белән тәмамланды. Һәм ул чын мәгънәсендә милли бәйрәм рухын чагылдырды. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня, открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера Диалог Авто в городе Азнакаево. Шейхутдинова, 12Б, телефон 99006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 300 92 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор». От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаево, Ленина, 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаево. Отправление из Азнакаева в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», Деканевче, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.